Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп торучы, нигъмәтләндереп торучы Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде. Мөбарәк булсын шушы бәйрәмебез, олуг бәйрәмебез. Корбан бәйрәме. Аллаһ Тәгаләгә якыная торган, Аллаһ Тәгаләгә якынаю бәйрәме. Ләкин җәмәгать менә шушы Аллаһ Тәгаләгә якынаю ни сәбәпле була? Менә шушыны истә тотарга кирәк. Ничек Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз? Корбан чалабыз дип әйтәбез, ләкин ул ясалган карубә дигән сүздән, карубә. Карубә Аллаһ Тәгаләгә якынайды. Әгәр дә нинди дә булса бер гамәлне, нинди дә булса бер гамәлне Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен үзенең нәфесен сындырып, Аллаһ Тәгалә ризалыгын беренче урынга куеп, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен шушы гамәлне эшләсә, ул кеше Аллаһ Тәгаләгә якыная торган була. Сарыкны чалдың да, яки дөяне, яки сыерны чалдың да, аннан соң шуның итен бит инде үзең дә ашыйсың, башкаларга да өләшәсең, ашка да җыясың, бәйрәм өстенә бәйрәм, кызык. Рәхәт. Ләкин моның белән генә эш бетми. Аллаһ субханаһу ва тәгалә нәрсә дип әйтә? Лә яналаллаһ лухумуха ва ла димауха ди. Аллаһ Тәгаләгә ди, сезнең чалган корбаннарыгызның ди, ите дә ди, каны да ди, барып җитми ди. Барып җитми. Ул бөтенләй анарга барып җитми. Кемнән генә булса да, ихласлы булса да, ихлассыз булса да, барып җитә адәм баласының шушы корбанны чалган кешенең Аллаһ Тәгаләгә барып җитә нәрсә ди? Вәләкин яналуху анарга барып җитә торган бер генә әйбер бар ди. Вәләкин яналуху тақва минкум. Сезнең калебегездә Калебездә, калебегездәге тәкъвалык кына барып җитә ди. Тәкъвалык, богобоязненность. Димәк, үзе үк әйтеп тора. Әгәр дә син бер эштән Аллаһ ризалыгы өчен куркып туктадың икән шушы гөнаһтан, менә бу була тәкъва. Сиңа әйтәләр, киләләр дә. Туктале, кардәш, бу бит харам. Харам, нәрсә ул харам? Тыелган, запрет. Исерткеч харам. Харам да бит, менә хәзрәт туры килә шул, менә. Ничек туры килә? Ягъни Аллаһының ризалыгы өчен син тукта. Туктадың икән, менә син якынайдың Аллаһ Тәгаләгә хәзер. Менә җәмәгать, әгәр дә син бер кешегә якынаерга теләсәң, син аның холкын өйрәнәсең хәзер. Нәрсәләр ярата ул ул кеше? Бер егетнең яратканында өйләнергә йөри торган кызмы ул? Яки кызның өйләнергә йөри торган егетме? Яки ул аның начальнигымы, бер эштә эшли торган, яки дустымы? Әгәр дә ул анарга якынаерга теләсә һәм аның күңелен күрергә теләсә, хәзер ул аның өйрәнә нәрсәне яратканын һәм нәрсәнең яратмаганын. Шулай түгелме? Ни өчен? Чөнки аның кәефен төшерәсе килми, ачуын китерәсе килми. Менә безнең тормышыбызның максаты, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган әйберләрне белергә кирәк һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирештерә торган әйберләрне белергә кирәк. Ә ул шәригать, ул Коръән. Менә җәмәгать ул корбан булу Аллаһ Тәгаләгә. Ул үзеңнең, мәсәлән, төнлә йокыңны корбан итү, йокыңны корбан итәсең. Йокыңны корбан итәсең, түшәгеңне, йомшак түшәгеңне, җылы, йомшак түшәгеңне, мендәреңне Корбан итәсең. Кайчан корбан итәсең? Иртәнге намазга азан әйтелде. Йомшак түшәгеңнән торасың, ләкин торасың килми. Ләкин Аллаһ Тәгалә чакыра, тор ди. Вакытын билгеләгән бит намаз укырга. Торасың. Чыгарга кирәк, әле бит тәһарәтсез намаз укып булмый. Тәһарәт алырга кирәк. Тәһарәт аласы да килми. Чиркандыра бәлки, тәһарәт аласың. Күлмәк ыштаннарыңны киясең дә мәчеткә чыгып китәсең. Барасы килми. Өйдә генә укыйсы килә. Кайбер кеше әйтә, йокы ачылып беткенче ди, намаз укырга кирәк ди. Йокы ачылып беткенче. Йокысының ачылып беткәнен дә теләми җәмәгать. Ә бит без намаз укыган вакытта Аллаһдан куркып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, Ахирәтне күз алдына китереп укыйбыз. Мәчеткә бардың, менә күпме корбан иттең. Нәрсә өчен эшләнә? Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен эшләнә, җәмәгать бу. Менә кайбер кеше шундый сүз әйтә. Менә мин ди санап китә хәтта ул Аллаһ Тәгаләдән курыкмый да, оялмый да. Кайбер кеше бит ул эшли торган гөнаһысын яшерә торган була. Кайбер кеше аракы да эчә, бәлки зина да кыла, бәлки тагын нәрсәдер эшли, ләкин яшерә ул аны, яшерә, күрсәтмәскә тырыша. Бер кеше килгәндә, сез аны җәмәгать ул кешене ишеткәнегез бар, зур галим була Хасан әл-Басри, рахимахулла. Бик зур галимнәрдән, табигыйннардан, табигыйннарның әфәндесе, иң беренчеләреннән. Бер кеше килә дә, әй, Әбу Сәгыйд ди, ягъни прозвищесы белән әйтә, Сәгыйднең әтисе. Менә мин ди гөнаһ эшлим ди, зур гөнаһларны эшлим ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә миңа ди бер дә җәза бирми ди. Менә бар бит шундый кешеләр, хәзергесе вакытта да бик рәхәтләнеп яшим әле мин ди. Менә гөнаһларны эшлим. Менә намаз укырга укымау гөнаһ дип әйтәсең ди. Намаз укымыйча бик рәхәтләнеп яшим ди. Бернинди сүз юк, бернинди каршылык юк. Әле Аллаһ Тәгалә күбрәк тә бирергә мөмкин. Намаз укымаган кешегә. Һәм бирә дә. Карагыз бөтен дөньяны тота торган Рокфеллерлар, Ротшильдлар, ничек, ягъни Аллаһ Тәгалә биргән бит. Нәрсә өчен? Бу дөньяда бирәм дә ди, ахирәттә ди, мәңгелек газап ди. Берсе дә алып китә алмый бу дөньядан. Менә ди бу кеше әйтә, мин ди гөнаһлар эшлим ди, ләкин бер дә җәза миңа ди килгәне юк ди. Аллаһ Тәгалә бит гөнаһлар өчен җәза бирә дип әйтәсең. Бер дә җәза юк ди. Ягъни ул уйлагандыр инде берәр нинди я янгын чыгар, яки берәр авыру килер, яки таларлар, яки башка кыйнап ыргытырлар дип, ягъни шушы гөнаһлар өчен. Хәсән әйтә, карагыз җәмәгать, галимнәрнең сүзен, җавабын. Аптырап калыр идек. Син ди төнлә ди намазга торасыңмы ди? Намазга торасыңмы төнлә ди? Бу иртәнге намазга түгел җәмәгать. Иртәнге намаз фарыз бит ул, ә төнге намазга тору сөннәт. Төнге намазга тору, иртәнге намазга хәтле вакыт бар. Тәһәҗҗүд дип атала инде ул, тәһәҗҗүд. Йокысыз, йокыңнан торып намаз укыйсың, иртәнге намазга хәтле. Хәсән әл-Басри әйтә, ә син намазга торганың бармы ди төнлә ди. Теге кеше әйтә, юк ди. Бу гөнаһларны, зур гөнаһларны эшли торган кеше. Юк ди. Хәсән әйтә, ә син әйтәсең ди, Аллаһ Тәгалә сиңа җәза бирми дип әйтеп ди. Җәмәгать аңлыйбызмы, юкмы? Аллаһ Тәгалә сиңа җәза бирми дип әйтәсең ди. Ничек җәза бирмәсен ди? Биргән ул сиңа ди. Сине Аллаһ Тәгалә мәхрүм иткән үзе белән төнлә торып сөйләшүдән, ди. Үзе белән төнлә торып, ике рәкәгать намаз укыйсың бит инде, җәмәгать. Ике рәкәгать инде ул. Иң кыска, иң әзе ике рәкәгать. Ике рәкәгать яки тагын ике рәкәгать. Күпме телисең, шуңа укый аласың. Ләкин син ике рәкәгать торып, түшәгеңнән торып, ике рәкәгать намаз укып, Аллаһ Тәгалә белән син аралаша алмыйсың икән, мөнәҗәт дип атала җәмәгать. Менә мөнәҗәт конкурсы, мөнәҗәт әйтәләр дип әйтәләр. Ул мөнәҗәт түгел җәмәгать. Мөнәҗәт ул нәрсә? Мөнәҗәт ул Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү. Төнге намазга тордың, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәсең. Сине Аллаһ Тәгалә мәхрүм иткән ди, шушы гөнаһларың өчен үзе белән сөйләшүдән ди. Менә җәмәгать без моның турында уйлаганыбыз бармы? Аллаһ Тәгалә мәхрүм итә шушылай. Без аны уйламыйбыз. Әгәр дә кеше, мәсәлән, намаз укымый, намаз укымый, бер намазын да укымый, җомгага да килми. Кайберәүләр инде гаеткә килергә мөмкин. Мәхрүм иткән Аллаһ Тәгалә ул кешене, бәлки бай яши торгандыр, исән сау, сау сәламәт, балалары да исән, оныклары да бөтен эшендә дә яхшы. Ләкин ул намаз укымый. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә дән ерагайган бит ул. Ул җәза инде ул җәмәгать. Ул җәза. Шуңа күрә аны уйларга ярамый, ул җәза түгел диеп. Ул җәза, чөнки Аллаһ Тәгалә сине мәхрүм иткән үзе белән аралашудан. Шуңа күрә корбан булу, корбан булу. Менә корбан чалучылар киләләр дә әйтәләр инде, мин язып бир әле, хәзрәт, менә шушы доганы, менә бу, менә шушылай укырга кирәк дип әйтәләр ди. Пәйгамбәребез бит язганнан карап укымаган, ул аны укыган, ул укыган әлбәттә, ул укыган ул доганы, дөрес әйт, дөресен әйтергә кирәк. Ул Коръәндә ул, хәтта Коръәндә бар. Аны уку мәҗбүри дә түгел хәтта. Ләкин әгәр укысаң әйбәт була, саваплы буласың. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Җабир ибн Абдулла әйтә, корбан чалганда карап тордым ди, тыңлап тордым ди. Инни ваҗҗаһту ваҗһия лилләзи фатара самавати вал ард. Мин йөземне җир белән күкләрне төзегән Аллаһ Тәгаләгә таба юнәлттем. Галя милләти Ибраһима ханифә. Бер генә Аллаһ, Аллаһка итагать итүче, гыйбадәт кылучы Ибраһим пәйгамбәрнең сөннәтенә ияреп, ягъни шушы корбанны чалам. Ибраһим алейхиссәлам улы Исмәгыйль галәйһиссәламне чалырга әзер булган кебек. Менә җәмәгать, мөселман кешенең тормышы нинди булырга тиеш? Аллаһ Тәгалә сиңа әмер иткән очракта син бернинди совет җыярга тиеш түгел син анарга. Совет җыярга тиешле түгел. Эшләргәме моны, юкмы эшләмәскәме? Харам дигән тыелырга тиеш. Аллаһ Тәгалә әмер иткән тыелырга тиеш. Ягъни син анда сайларга тиешле түгел. Эшләргәме моны, юкмы эшләмәскәме дип. Һәм пәйгамбәребез дога кыла. Коръәндә Әл-Ән'ам сүрәсенең 162 нче аяте Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Кул. Кул ул әйт дигән сүз. Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт ди шушылай. Инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин. Минем укыган намазларым Аллаһка, Аллаһ өчен. Кеше өчен түгел. Җеннәр өчен, фәрештәләр өчен дә түгел. Аллаһ өчен. Вә нусуки, минем чалган корбаным Аллаһ өчен. Изгеләр өчен, үлгәннәр өчен түгел. Өчен түгел. Үлгәннәр исеменнән булырга мөмкин. Үлгәннәр өчен түгел, изгеләр өчен түгел. Вә махьяя, минем тормышым, минем яшәвем ди. Һәм минем үлемем ди. Син Аллаһ ризалыгы өчен үләргә дә тиеш. Кем өчен? Лилләһи раббил аләмин. Лә шәрикә ләһ вә бидәликә умирту вә әнә әүвәлүл муслимин. Аллаһ Тәгаләнең һич тиңдәше юк. Мин аның өчен генә яшим, ди. Һәм мин иң беренче, менә Аллаһ Тәгалә кушкан, мин иң беренче анарга буйсынучылардан, тапшырылучылардан, дип әйт. Һәм пәйгамбәребез шушыны укый. Аннары соң ничек? Алла, бисмилләһи, валлаһу әкбәр. Чалып җибәр, җибәрер алдыннан. Бисмилләһи, валлаһу әкбәр. Аллаһ исеме белән һәм Аллаһ иң бөек. Менә бу җәмәгать, Аллаһу әкбәр дигән сүз. Иң дөньядагы иң бөек сүз. Аллаһыдан башка беркем дә минем өчен бөек түгел. Хатынымның сүзе дә, баламның сүзе дә, әтиемнең, әниемнең сүзе дә, нәфесемнең пышылдавы да, болай эшлә дип әйтеп, берсе дә бөек түгел. Аллаһ бөек, иң беренче. Менә бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләгә корбан булу. Менә Ибраһим алейхиссәлам. Ибраһим алейхиссәламгә Аллаһ Тәгалә әйтә. Хатыныңны ди һәм балаңны ди чүлгә илтеп куй ди, чүлгә. Сахра, пустыня. Кояш кыздыра. Күләгә юк, бер үлән дә үсми. Хатыныңны һәм балаңны, җәмәгать, 90-га җиткән бабайга Аллаһ Тәгалә бала биргән. Гомер буе көткән ул баланы. Менә күз алдына китерегез. Гомер буе көткән ул бала. Картайган көнендә Аллаһ Тәгалә бала биргән. Һәм сынау, бу әле корбан булган, корбан итәргә әмер иткәнчегә хәтле. Хатыныңны һәм балаңны чүлгә илтеп куй ди. Чүлгә илтеп куя да, үзе китеп бара. Каршыларына әлбәттә әзрәк су куя һәм хөрмә. Ул бит инде бетә. Анда ышыгыр, ышыгырга ышык урын да юк, күләгә дә юк. Китеп бара. Хатыны артыннан кузгала, кая киттең, ди. Дәшми. Кая барасың, ди, дәшми. Аннары чамалап ала, әллә Аллаһ Тәгалә куштымы, ди. Аллаһ Тәгалә кушты, ди. Күрәсезме, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә якын булу. Хәзер Ибраһим алейһиссәлам әгәр әйтсә, ничек мин хатыным белән баламны шушында кояш астында үлергә калдырыйммы? Алар үләләр бит, дип Әйтер иде. Әйткәнме шушылай? Юк. Хаҗәргә, Хаҗәр хатыны радияллаһу анһа, әгәр Аллаһ кушкан булса, мин риза ди, барып утыра баласын тотып, күкрәк баласын тотып. Ибраһим алейхиссәлам китә, күздән югалгач, Күздән югалгач, хатыны белә баласы, кулын күтәрә дә дога кыла. Эй, Раббым, гаиләмне, ди, үлән дә үсми торган җирдә калдырдым, ди. Эй, Раббым, ди, алар яныннан әгәр кешеләр үтә торган булса, ул кешеләрнең күңеленә рәхимлелек салып, ди, аларга карата яхшы булсалар иде. Һәм әйтә, җәмәгать, бик мөһим. Мин әле аларны калдырдым ди. Изге булган мәсҗид Харам Кагъбәтуллаһ янында калдырдым ди. Ә ул Кагъбәтулла юк. Ләкин ул булган, аның эзе булган анда. Адәм алейһиссәлам инде аны кырган булган. Шушы урында калдырган ул аны. Аллаһ Тәгалә шушы урында калдырырга кушкан. Һәм нәрсә дип әйтә Ибраһим алейһиссәлам? Раббана лиюкимус салата ди. Намаз укысыннар өчен калдырдым ди шушы урында ди. Күрәсезме? Намаз укуның бәрәкәте. Дөньядагы яшәүнең мәгънәсе юк намаздан башка. Раббана лиюкимус салата калдырдым ди, намаз укысыннар өчен ди. Һәм җәмәгать Ибраһим алейһиссәлам китте бит инде. Хәзер эчәргә суы бетә Хаҗәрнең. Сафа белән Мәрвә холм, ягъни тау калкулыклар бар. Йөрергә тотына шушында су эзләп. Сафага менә кеше күренмәсме дип. Мәрвәгә менә җиде тапкыр шушылай иттереп йөгери, йөгереп йөри бичара. Су эзләп, кеше эзләп. Балам үлгәндер инде ди. Ә бу вакытта Аллаһ Тәгалә җибәрә Җәбраил галәйһиссәламне, Җәбраил фәрештәне. Төшә дә Исмәгыйль, малае Исмәгыйль янында канаты белән Зәмзәм коесын чыгара шушында. Кайтса, Зәмзәм коесы чыккан. Агып тора, җәмәгать. Ыргылып агып тора Зәмзәм. Менә Зәмзәм дигән сүзнең дә мәгънәсе. Бу бичара хатын су агып китмәсен дип әйтеп, аның кырыена ком өя башлый. Зәм-зәм, зәм-зәм, җыел дигән сүз, җыел, бер кая да китмә ди. Әгәр шулай эшләмәгән булса, ди, дөнья буйлап агып киткән булыр иде Зәмзәм, ди. Ләкин ул шушында бәрәкәтле урында шушында калган. Бәрәкәтле урынга барып, шушы суны, дөньядагы иң хәерле суны эчәр өчен әллә каян кешеләр киләләр, дөньяның төрле читләрен, төрле җирләреннән. Җәмәгать менә шушында Аллаһ Тәгалә үзенә итагать иткәне өчен, буйсынганы өчен Аллаһ Тәгалә инде суны чыгаргач, менә бәрәкәтле тормыш башлана шушында. Кешеләр үтеп китә, карыйлар, кошлар очып йөри. Кошлар ди су булмаган җирдә очмыйлар ди. Киләләр, хатын утыра баласы белән. Киләләр, син шушы суга син хуҗамы? Эчик әле. Сатам ди. Сата башлый. Шушында палаткалар кора башлыйлар. Менә җәмәгать Мәккә шәһәре үсеп чыга шушында. Ибраһим алейхиссәлам дога кылган, эй Раббым, шушы урынга бәрәкәт биреп, Дөньяның төрле читеннән, бөтен җиреннән ризыклар, җиләк-җимешләр килсен иде дип дога кыла. Юҗбә иләйһи минәс-сәмәрат. Дөньяның төрле читеннән җиләк-җимешләр, ризыклар килсен дип дога кылган. Бер нәрсә дә үсми торган җәмәгать җирдә бүгенгесе көндә нинди бәрәкәт, нинди уңыш. Сауд Арабстанында. Ибраһим пәйгамбәрнең догасының бәрәкәтендә нигезендә һәм Аллаһка итагать итү, буйсыну аркасында, җәмәгать, менә бу корбан булу шушылай. Һәм башка әйберләрне дә үз эченә ала, җәмәгать. Мәсәлән, ничек корбан булырга Аллаһ Тәгаләгә? Мәсәлән, туганлык җепләре, туганлык бар. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Туганлык җепләрен өзгән, туганнар белән йөрешмәгән кешеләр белән ди, мин араны өзәм ди менә. Мәсәлән, син ниндидер бер туганың белән, ниндидер синең туганың ниндидер сүз әйткән, үпкәләткән, син аны күрәсең дә килми, ишетәсең дә килми. Адәм баласының нәфсе шушындый. Ә күпме туганнарыбыз бар безнең җәмәгать? Күрәсең килми син аны. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, араны өзмә ди. Араны өзмә ди. Элемтә урнаштыр ди. Куып җибәрсен ул сине, ләкин син яңадан шалтырат телефоннан яки яңадан бар. Күчтәнәчең белән бар, ягъни берәр подход тап, берәр юл тап. Тагын бер кат кусын. Әшәке сүзләр әйтсен, ләкин ул туган. Әтиң ягыннан туган, әниң ягыннан туган. Бар. Аллаһ Тәгалә әмер итә. Сиңа савап, анарга гөнаһсы. Менә җәмәгать, әгәр дә кеше шушы эшне эшләсә, шуны эшли алса, Аллаһ ризалыгы өчен, менә бу корбан булу шулай. Чөнки синең нәфесең барма аның янына ди. Сине рәнҗетте ди, мыскыллады ди. Недостойный ул ди. Аның янына барып йөрүдән, ди. Ләкин син аның Аллаһ ризалыгы өчен аның янына барасың. Әйе, бәлки зур гөнаһларны да эшли торгандыр. Бәлки гыйбадәт тә кылмый торгандыр. Ләкин туганлыкның анда арада ара бер нәрсә дә юк. Аллаһ Тәгалә әмер итте. Теләсә кем булсын, кәфер булса да, туганың. Ышанмыйм дип әйтсә дә, син аның белән барырга, йөрешергә тиеш. Аллаһ Тәгалә әмер итте. Ләкин менә җәмәгать ничек корбан буласың? Менә шушы мин-минлегеңне җиңеп, тәкәбберлегеңне җиңеп, тәкәбберлегеңне, нәфесеңне аска салып, Аллаһ ризалыгы өчен әгәр дә син шуны эшләсәң, менә бу Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Төнлә намазга тору Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Корбан булу, корбан чалдың, әй Раббым, минем корбаным синең ризалыгың өчен, синең ризалыгың өчен яшим, бөтен әмереңә буйсынам, син минем өчен беренче урында дип әйткән булабыз җәмәгать. Шуңа күрә менә бу корбан булу ул Ибраһим алейхиссәламнең Ибраһим алейхиссәламнең Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен бөтен әмеренә буйсынганы кебек. Аннары инде җәмәгать, менә ни өчен корбан чалабыз, үзегез беләсез, тарихын беләсез. Аллаһ Тәгалә анарга биргән сынау кебек беркемгә дә сынау биргәне юк. Без аны менә хәзер исебездә калдырабыз да, беләбез дә, шундый тонык кына, томанлы гына без аны хәтеребездә йөртәбез, менә шундый әйбер булган дип. Ибраһим пәйгамбәргә улы гомер буе көткән баласын корбан итәргә кушкан. Аллаһ Тәгалә сынар өчен сыный. Иманы нык, нык микән моның? Ризамы юк, юкмы? Әле бит җәмәгать турыдан-туры түгел, төш кертә Аллаһ Тәгалә. Өч тапкыр төш керә. Төшендә улы, улын чалганны күрә. Куркыныч әйбер бит бу җәмәгать. Аллаһ Тәгалә әмер итә бит. Улына әйтә, улым, кил әле ди. Ул инде кул астына керә башлаган, йомыш белән йөри инде хәзер. Тегесен алып бирә, монысын алып килә. Ягъни, карагыз, гомер буе көткән бердән-бер бала. Аллаһ Тәгалә хәзер шушы баланы корбан итәргә куша. Аның җәмә ун баласы түгел. Бердән-бер. Һәм ул аны корбан итәргә тиеш. Малаен чакырып китерә дә әйтә. Мин улым төшемдә күрәм ди. Аллаһ Тәгалә әмер итә ди, сине ди корбан итәргә. Ничек карыйсың ди, киңәш. Эй әткәем, әгәр Аллаһ кушкан икән, Мин сабыр итүчеләрдән булырмын, эшлә, ди. Карагыз, җәмәгать. Нәрсә турында сүз бара соң монда, җәмәгать? Чалу турында, сую турында бара бит. Риза булды җәмәгать. Бу бит әти кешегә, малаена нинди авыр әйбер. Чыгып китте далага Мина дигән, менә җәмәгать бүген Минада инде хаҗиларыбыз безнең, Мина дигән далада корбан чалырга. Кулына пычагын алган. Шайтан кеше сурәтенә кереп очрый да һәм әйтә, эт малаена әйтә, әтиң сине чалырга алып бара. Эшләмә Ибраһимга әйтә, «Э, эшләмә бу эшеңне, ахмак булма, дип әйтеп. Таш ата шушында җәмәгать. Хаҗилар өч җирдә таш аталар шуның өчен. Әлбәттә, анда шайтан юк, ләкин бу йола калган. Аллаһка, Аллаһның әмеренә риза булу билгесе. Өч тапкыр таш аталар шушында, өч җирдә. Малаен алып килеп җәмәгать яткыра. Күз алдына китерегез, малаен газиз Ул аны җәмәгать йөзе белән аска яткыра, йөзе белән аска. Вә тәлләһу лил җәбин, маңгаен аска куя җиргә. Ни өчен, җәмәгать? Күзенә карап, мәрхәмәте, шәфкате килеп, бу эштән туктамасын өчен, аска таба карата, малаен аска таба карата. Күз алдына китерегез, җәмәгать, шушы мәшһәдне, шушы күренешне. Кулына пычакны ала. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Саддакта руя, эй Ибраһим, эй минем сөекле дустым, сөекле пәйгамбәрем, тукта ди. Расладың ди, төшеңне һәм әмеремне ди, расладың ди. Калдыр малайны. Караса, янында зур мөгезле тәкә тора. Җәбраил алейһиссәлам алып килгән җәннәттә махсус симертелгән зур тәкә. Икәүләшеп тәкбир әйтеп, шушы тәкәне чалалар. Менә нинди зур сынау. Хәзер җәмәгать без уйлап карыйк. Безнең бернинди гыйбадәт белән дә, иртәнге намазга мәчеткә килү белән дә, төнлә намазга тору белән дә, Аллаһ ризалыгы өчен харамнардан баш тарту, исерткечтән баш тарту, тәмәкедән баш тарту, процентлы кредитлардан баш тартулар да, әй бит. Берсе белән дә чагыштырып булмый боларны. Без боларны елый-елый Аллаһның ризалыгы өчен җәмәгать алардан баш тартып, Аллаһка гыйбадәт кылып, шатланып, шөкерләр кылып эшләргә тиеш. Карагыз, җәмәгать. Без шуның кадәр иманыбыз зәгыйф. Тәүбәгә килергә, Аллаһка кайтырга кирәк. Чөнки Аллаһка кайту, Аллаһының ризалыгы өчен яшәү, Аллаһының әмерен үтәү, буйсыну, ул җәмәгать безнең тормышыбызга бәрәкәт китерә. Менә бер мисал китерәм. Муса галәйһиссәлам турында. Муса пәйгамбәр Фиргаун янына килде. Фиргаунның сихерчылары. Фиргаун әйтә, син сихерчы ди. Менә минем сихерчыларым бар ди. Сихерчыларымны җиңсәң, ышанам ди. Меңнәгән сихерче килә. Муса галәйһиссәлам белән көрәшергә. Сихерчылар кулларындагы таякларын, бауларын ыргыталар да еланга әйләндереп күрсәтәләр кешенең күзенә. Муса галәйһиссәламгә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Таягыңны ташла ди җиргә ди. Таяк нәрсә өчен? Таянып өрер өчен. Файдалы әйбер кешегә. Ташла ди. Әмеренә буйсынды, ташлады. Аллаһ Тәгалә файдалы әйберне кулындагы ташларга кушты. Тыңнадымы? Тыңнады. Караса еланга әйләнде. Зур еланга әйләнде дә сихерчыларның бөтен еланнарын ашап бетерә. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә: Ал ди еланны кулыңа ди. Еланны кулына. Җәмәгать, нинди чиркандыра торган әйбер? Елан зур елан. Вә лә тәхаф, курыкма ди. Бу әмерне үтәү ничек? Авырмы әллә җиңелме? Еланны кулга ал. Аллаһның әмеренә буйсынып, еланны кулга алды да яңадан таякка әйләнде. Бу нәрсә, җәмәгать? Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәү һәр вакытта кешегә ошап бетмәсә дә, ул һәр вакытта кешегә файда китерә торган, бәрәкәт, уңыш алып килә торган әйбер. Ошаса да, Аллаһның әмере ошамаска да мөмкин, ләкин ул синең файдаңа, җәмәгать. Табиблар шикелле, табиблар нәрсә әйтә, шуны эшләргә кирәк бит инде, җәмәгать. Ошап бетмәсә дә. Аллаһ Тәгалә безнең кешеләрнең, кешеләрнең күңелләренең табибы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә якынаю, җәмәгать, корбан булу, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәү һәм аның тыйганнарыннан тыелу. Тәкъва булыйк, җәмәгать. Корбаннарыбызны чалыйк һәм корбаннарыбызны чалган вакытларда менә шушындый ният белән, шушындый ихласлык белән, калебебездәге шушындый менә шушындый сөйләнгән вәгазьләр белән анарга нигезләнеп, Эй Раббым, синең ризалыгың өчен яшим. Мин синең бәндәң, колың, син минем хуҗам, мин синең әмерләреңә буйсынам һәм алдагы гомерләремдә дә шушылай буйсынып яшәргә миңа насыйп ит, дип әйтеп, шушындый теләкләр белән корбаннарны чалып, Раббым Аллаһ, Аллаһ Тәгалә барыбызга да үзенә якынаеп яшәргә насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил аләмин.